Хабарлар вақты үз ішін башлап жіберді. Студияда Алсу Нұриева, сәмсіз. Әлмәтте Россия іші кадрлар үзегі ашылды. Благодаря национальному проекту общефедеральному демографии сегодня этот центр состоялся. Ордан туған тағын бір мәшақат. Так же, как и на других улицах, идут сквозные проезды, пусть там снег толкает, или туда можно заехать с любой стороны. Ауылларда қор білен күреш проблемасы. Ауыл халқы ішке кеткенше юлларны чистартып тұра. Әлмәтте Россия іші кадрлар үзегі ашылды. Тантанада район жетекшілігінен тыш Татарстан Республикасы Хизмет, мәшғүллік һәм социаль яклау министрлыгы жетекшісі Эльмира Зарипова да катнашты. Үзек ни белән шөгыльләнәчәк һәм әлмәтләргә ничек файда китерәчәк? Жавап Алсу Әмирова сюжетында. Әлмәттәге Россия іші кадрлар үзәге Татарстанда бар икенче, шундый үзәк Яршаллы шәһәрендә бар. Әлмәт шәһәре юкка гына сайланып алмады дип ассызыклады. Ачылуга килгән Татарстан Республикасы Хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгы җитәкчесе Эльмира Зарипова. Когда начинался национальный проект демографии, ставилась задача, мы в год делаем по одному центру. Демография исеме астындагы бу яңа проект эшли башлагач, елга бер үзәк эшенәчәк дип күзалланды. Чөнки җитди ресурслар кирәк, илдә зур. Бу кадрлар үзәкләре ахырнап сафка бастырылганда һичшиксез өстенлекне кемгә бирергә дигән сорау туа. Безнең беренче үзәк Яршаллыда ачылды. Без аңлыйбыз, бу Кама агломерациясе КамАЗ ул секундлык игътибар таләп итә. Аннары кайда ачырга дигән сорау тугач, без Тимур Дмитриевичка шалтырат. Вопрос о том, где дальше, был задан Тимуру Дмитриевичу. Шуны билгеләп үтәргә кирәк. Мәшгульлек үзәге ребрендинги хезмәт җитештерүчәнлеген арттыру һәм эш белән тәэмин итүгә ярдәм итү милли проекты кысаларында үткәрелә. Ул илнең 16 төбәгендә мәшгульлек үзәкләрен модернизацияләү чараларын күздә тота. Альметьевск – это все-таки центр агломерации, в которой проживает порядка 700 тысяч человек. Әлмәт ул агломерация үзәге булып тора. Якынча 700 мең кеше яши һәм бүгенге көндә безнең эш бирүчеләрне кадрлар белән тәэмин итү һәм гомумән безнең халыкның мәшгульлеге ул Әлмәт шәһәре генә түгел, бөтен көньяк көнчыгыштагы кадрлар потенциалын үстерү һәм алга җибәрү өчен яхшы ресурс үзәге булырга тиеш. Кадрлар үзәге эш заманча клиентка юнәлгән, актив форматта бер тәрәзә системасы буенча төзелә. Эш эзләүчеләр, эш тәкъдим итүчеләр һәм үзәк белгечләре арасында дистанцион хезмәттәшлек проценты артачак. Хәзер Әлмәт мәшгульлек үзәге төрле зоналарга бүленгән. Монда эш зоналары һәм хәтта менә балалар белән килгән кешеләргә уйнау зонасы да бар. Хезмәт күрсәтү принципы үзгәрәчәк. Хезмәт күрсәтүдән башлап эш эзләүчеләрнең тормыш хәлләрен, эш бирүчеләрнең бизнес хәлләрен хәл итүгә кадәр. Моның өчен кейслар эшләнә. Алар инде актив рәвештә кулланышка кертелә. Хәзер эш белән тәэмин итү хезмәтенә мөрәҗәгать итеп, эш эзләүче һәм эш бирүче комплексы хезмәтләр җыелмасын ала алачак. Мы создали вам условия благодаря национальному проекту общефедеральному демографии сегодня этот центр состоялся и в добрый путь. Алсу Әмирова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кайчагында кор белән проблемалар көтелмәгән нәтиҗәләр китереп чыгара. Моның мисалы Тихоновка авылы халкы. Галеев урамындагы техник юлларны яңа елдан бирле чистартмаганнар. Нәкъ менә алар буенча бөтен махсус техника йөри. Шул исәптән ассенизатор машиналары да. Алар канализация чокырлары тулган Тихоновка халкына бик кирәк. Татьяна Разина Тихоновкада 33 ел яши. Ире белән алар зур булмаган хуҗалык алып баралар. Тавыклар һәм эш эте бар. Ире ау белән мауга. Ул Галеев урамында яшәүче башка күршеләр кебек үк килеп туган ситуациядән канәгать түгел. Быел кыш кар күләме буенча рекорд куя. Шуның нәтиҗәсендә йортлар арасында кечкенә юллар техника өчен үтәрлек булмаска әйләнә. При заключении контрактов на уборку снега мы указываем маршруты согласно реестру улиц. Технические проезды в эти реестры не входят, поэтому никакое казначейство их не будет пропускать, не будет оплачивать. Шулай бу проблема килеп туада. Тулы чокырлар белән җирле халык яңа елдан диярлек утыра. Халык юынтык суларны чилекләп урамга ташып түгәргә мәҗбүр. Пычрак базларны чистарту техникасы урамның чистартылган өлешеннән килеп җитә алмый. Чокырга барып җитәргә шланг озынлыгы җитми. Ялланган тракторчылар да әлеге эштән баш тарта. Категорически отказываются, потому что задевают, срывают люки со септиков, с выгребных ям. Некоторые даже проваливались. Чокырларны чистарту өчен биредәге кардан котылырга кирәк. Җирле халык әлегә аның белән көрәшә алган кадәр үзе көрәшә. Александр Горбунов бу урамдагы калган элекеге нефтчеләр кебек бирегә инде 89 елда ук күчкән була. Урамның урнашуы да безне бөтенләй канәгатьләндерми ди ул.
Так же, как и на других улицах. Идут сквозные проезды, пусть там снег толкает, и туда можно заехать с любой стороны, даже с целью пожаробезопасности. А у нас здесь он тупиковый. Ол кешеләре үз проблемалары белән кемгә мөрәҗәгать итәргә белми, язга кадәр аны шишергә өлгерергә телиләр. Чөнки язгы кар сулары базардан тулып ташып авырткан башка тимер тарак булып әверелергә мөмкин дип кайгыралар. Қалабыздан қор шығару эшләре дәвам итә. Район башлыгының матбугат үзәге хәбәр иткәнчә, 4 февральдән 10-сына кадәр идарәче компанияләр көче белән ишек алларыннан 850 үз бушаткыч кар чыгарылган. Бу 878 ишек алдыннан якынча 10200 кубометр дигән сүз. Әлмәт автомобиль юллары идарәсе коллективы Қалабыз юлларыннан 17000-нән артык кубометр кар көрәп махсус полигоннарга түккән. Гыйнвар айында булган явым төшемнең биеклеге 87 см тәшкил иткән. Бу уртача нормадан 115%-ка биегрәк ди белгечләр. Эшләр әле дәвам итә. Әгәр дә сорауларыгыз булса, шикаятьләрегезне ачык Әлмәт хезмәтенә 000 телефоны буенча, кәрәзле телефоннар аша 885 53 000000 номерына шалтыратып, яки башкарма комитет җитәкчесе Айнур Исхаковның Инстаграмдагы аккаунтына язып калдыра аласыз. Шәһәр халкының әле үз коммуналь хуҗалыклары бар. Әміне авылларда бу мәсьәлә тагын да кискенрәк булган мөмкин. Ярыйла авыл җирлекләренең үз техникасы булса юк икән, һәркем кар белән көрәш проблемасын үзе хәл итәргә тиеш. Күп очракта авыл халкына Татарстан нефтчеләре ярдәмгә килә. Дәүләт программалары бәрабәрендә дә бу сорау әкренләп хәл ителә ди белгечләр. Халык күреп тора инде, бу ел бик карлы буранлы булды. Безнең трактористыбыз Габидуллин Гомер Набиулла улы иртән 24-тән торып, авыл халкы эшкә киткәнчә юлларны чистартып тора. 16 урам үзебездә, 16 урамны да, менә 16 урам, 15 километр. Менә шул араны иртән чистартып, халыкны эшкә җибәрергә тырышабыз инде. Аның файдасы бик күп булды. Хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда рәссам Владимир Абих Әлмәттә кунакта. Алтын алмалар турындагы әкият проекты үзенең эшен 2013 елда башлый. Халкыбыз милли үрнәкләрен саклап калу үстендә музейда зур эш алып барыла. Музейга килгән кешеләр бу хакта да тулы һәм кызыклы мәгълүмат белә ала. Азнакайлар атыша. Сергей Махонин бик күп еллар Азнакайның 4-нче мәктәбендә укытучы булып эшләгән. Реклама тиюзачак. Безнең белән калыгыз. Эфирда яңалыклар вакыты дәвам итәбез. Узган тәүлектә республикада ковид йоктыруның 2238 яңа очрагы ачыкланган. Бу пандемия башланганнан бирле рекордлы күрсәткеч буларак теркәлгән. Бу мәгълүматны Татар информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә Роспотребнадзорның Татарстан Республикасы буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина әйтеп узды. Узган тәүлектә Татарстанда 1936, 1945, 1949, 1953 һәм 1983 елларда туган 5 хатын-кыз һәм 1941 елда туган ир-ат ковид инфекциясе корбаны булган. Авыручылар саны күп булу сәбәпле бу елларда шәһәребез сырхауханәләрендә дежур табиблар кизү торачак. Мәсәлән, 3-нче поликлиникада табиб шимбә көнне иртәнге 8-дән кичке 6-га кадәр, якшәмбе 8-дән көндезге 3-кә кадәр эшләячәк. Нефтчеләр башкаласы белән танышырга Санкт-Петербург шәһәреннән рәссам Владимир Абих килде. Ул Әлмәт шәһәренең өй диварларын чираттагы мурал белән бизиячәк. Художник белән шәһәр буенча экскурсиядә безнең хәбәрчебез Алсу Әмирова булды. Алтын алмалар турындагы әкият проекты үзенең эшен 2013 елда башлый. Бу 5 елга исәпләнгән проект. 2022 елда да ул үз эшен дәвам итәчәк. Агымдагы елны бу проект кысаларында ясалачак муралның авторы Санкт-Петербург художнигы Владимир Абих. Тумышы белән ул Екатеринбург шәһәреннән. Әлмәт белән танышуын ул җәяүле маршруттан башлаган. Бик күп шәһәрләрдә булганым бар. Әлмәт үзенең җайлы булуы белән таң калдырды диде ул. Сейчас я приехал на исследование, такой research, посмотреть город. Хәзер мин шәһәрне карап йөрим, тикшерәм, чөнки бу бик җаваплы эш. Үземнән соң зур эш калдырырга. Бу йортларда кешеләргә озак вакытлар яшәргә кирәк булачак. Шуңа күрә мин бик тирәнтен карыйм монда әйберләргә. Шәһәргә киләм, күзәтәм, мәдәниятне өйрәнәм, кешеләр белән аралашам. Әлмәт белән танышуда Владимир Абихка Алтын алмалар турында әкиятләр проекты экскурсоводлары ярдәм итте. Мәсәлән, Зөлфия Хайбуллина кванториум белән һәм беренче поселокта урнашкан мураллар буенча экскурсия үткәрде. Это такая большая
и ответственность, и ценность того, что... Бу шундый зур җаваплылык. Экскурсовод буларак таныш булмаган кешегә һәм бигрәк тә рәссамга экскурсия үткәрү һәм шәһәрне төрле яктан күрсәтү зур игътибарлык сорый. Бу рәссамның бердән картинасы булсын өчен, ул шедеврын һәм проектын формалаштыра алсын өчен кирәк. 19 һәм 26 февральдә шәһәр халкы һәм кунаклары Алтын алма турында әкиятләр проектының бушлай экскурсияләренә бара ала. Проектның Альмет Public Art Instagram аккаунты аша алдан теркәлү кирәк. Алсуамиров, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Калабыз муралларында чагылдырылган композицияләрдә милли бизекләргә зур урын бирелгән. Гомумән алганда соңгы елларда андый бизекләргә ихтыяҗ артты һәм бу куандыра. Милләтебезнең үткәнен, бүгенгесен киләчәккә илтү юнәлешендә төбәгебез музейларының да роле зур. Кишүчат авылында урнашкан Ризатдин Фәхретдин музеенда халкыбыз милли үрнәкләрен саклап калу өстендә дә зур эш алып барулары турында инде сөйләгән идек. Бу юлы музей хезмәткәрләре милли киемнәребез белән таныштыра. Ризатдин Фәхретдин музей директоры Диләрә Гыймранова районда үз эшенең устасы итеп кенә түгел, уңган булган хуҗабикә буларак та билгеле. Һәр даим үсештә булган Диләрә ханым татар хатын-кызларының лаеклы дәвамчысы. Тугры хатын һәм кайгыртучы әни күп санлы һөнәрләренә калфак чигү шөгылендә өстәгән. 5-6 еллар элек үзенә калфак эзләп тә таба алмагач, үз куллары белән ясап карарга ниятләгән. Мин сатып алдым шундай жаккард материал, кыйммәтле затлыны, һәм ул жаккард материал белән эшләдем. Ул үзенә күрә затлылык бирә, һәм ак төстә булгачтан инде менә шундай ярылып ятаның чәчәкләре бик матур булып, ак калфак кигәчтен ак калфаклы ханым дигән сүз бит инде ул безнең татарда киң таралган әйбер. Диләрә ханым теккән, шиккән, эреле-ваклы якты, матур төсле һәм бизәкле калфакларны аның дуст-анышлары да кия башлаган. Тематик очрашуларга менә дигән атрибут иш. Моннан тыш Ризатдин Фәхретдин исемен йөрткән татар гимназиясе укучылары да нәкъ менә оста теккән калфаклардан йөри, сәхнәдә чыгыш ясый. Иң беренче борынгы калфаклар башына бөтенләй каплап тора торган булганнар. Калфак өстенә шәл бөркәгәннәр, шәл өстеннән тагын япканнар, тагын яба торган покрывал хәтлек зурлыкта булган япкычлары. Һәм әйтергә кирәк шуны, ул менә 19 гасырның ахырында, 20 йөзнең башында хатын-кызларның башында калфак барлыкка килешенде кичкенә, һәм инде аны ничек тә булса пропагандалыйсы килде инде. Элек-электән татар хатын-кызы үзенең киеменә зур игътибар биргән. Музейга килгән кешеләр бу хакта да тулы һәм кызыклы мәгълүмат белә ала. Ләкин иң кызыгы безнең милли киемнәребездә кулланылган бизәкләр булыр. Музейда борынгы татар хатын-кыз киеме үрнәкләрен дә күрергә була. Шартына туры китереп тектерелгән ефәк күлмәк һәм ефәк җилән, заманчалатып әйткәндә җилдән саклый торган җәйге пальтоны күренекле якташыбыз Ризатдин Фәхретдиннең кызы Әсма Шәрәф кигән. Ефәктән тектерелгән кием салымны һәр хатын-кыз үз гардеробында булдырырга тырышкан, чөнки бу киемгә көя төшмәгән һәм бет ияләшмәгән. Калфаклар кебек киемнәр дә төрле техникалы чигеш белән бизәкләнгән булган. Күсекләр ясыйсы килә, һәм инде хәстәләр ясыйсы килә. Аларны инде киләчәктә барып җитәргә насыйп булсын, чөнки ул бит татар хатын-кыз киеме. Калфак кигәчтен дә үзеңне горур итеп хис итәсең, туры итеп тотасың аркаңа, һәм дә инде шундай мин бит татар кызы дигән горурлык хисе була үзеңдә. Сүз уңайнан Ризатдин Фәхретдин хезмәтләрендә чордаш хатын-кызларның киеме аның җәмгыятьтә тоткан урыны да чагылыш таба. Аларны шулай ук музейда күреп танышырга була. Бирегә килүчеләр тамбур, укалы, шома чыгыш үрнәкләре турында да бик кызыклы һәм тирән эштәлекле мәгълүмат алачак. Радифа Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай шәһәренең 4-нче номерлы лицей мәктәбендә пневматик винтовкадан ату буенча ярышлар булып узды. Әлеге ярышлар танылган укытучы тренер Сергей Махонин истәлегенә багышланды. Бу чарада район мәктәпләреннән барлыгы 9 команда катнашты. Тулырак Азнакайдагы махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина. Бүгенге ярышларның биредә үткәрелүе очраклы хәл түгел. Сергей Махонин бик күп еллар Азнакайның 4-нче мәктәбендә укытучы булып эшләгән. Шул ук вакытта ату буенча бик күп ярышлар оештырган. Әйе, Сергей Махонин кызыклы шәхес була. Балаларны ярата, аларга үзенчәлекле итеп белем бирә ул. Лицейның бүгенге директоры Илмир Шайдуллин да кайчандыр Махонин укучысы булган. Потом я сюда пришел учителем. Бүгенге ярышларны Мәгариф идарәсе ДАСАФ белән берлектә оештырган. В нашем районе стартовал месячник. Районда гражданлык оборонасы һәм патриотик тәрбия айлыгы игълан ителде. Бу айлык ватанны саклаучылар көненә багышлана. Айлык кысаларында төрле ярышлар оештырабыз. Шуларның бүгенгесе Сергей Махонинга багышлап үткәрелә. Балаларны үзенчәлекле иттереп өйрәтәдер. Ул инде Совет армиясында һәм Россия армиясында служить иткәч, аның инде служить иткән дәврдәге bütün тәҗрибәләре
шушы балаларга ул инде аңлатып һәм өйрәтеп бирәдер. Мондый ярышлар районда инде 5-нче тапкыр үткәрелә. Мы неоднократно участвуем на данных соревнованиях. Мондый ярышларда инде беренче генә катнашу түгел. Моннан алда катнашып җиңү яулаган идек. Шундый ук күрсәткечләргә бүген дә ирешербез дип өметләнәм. Ярыш шартлары буенча һәр командада 2 кеше катнаша. Атып карау өчен 3 патрон, ә зачет өчен 5 бирелә. Без мәктәптә иң яхшы атучылар, ОБЖ дәресләрендә без гел атышабыз һәм безгә ул ошый. Шуның белән шөгыльләнергә. Ярыш нәтиҗәләре буенча командалар арасында лаеклы беренче урынны шәһәрнең 6-нчы мәктәбе яулады. Икенче урында 1-нче мәктәп, ә шәһәрнең 5-нче гомуми белем бирү мәктәбе 3-нче урынны алды. Шәхси күрсәткечләргә килгәндә 1-нче урында Тимирхан Бахитов 6-нчы мәктәптән, 2-нче урында шулай ук 6-нчы мәктәп укучысы Айнур Хамитов, 3-нче урынга Радион Рут чыкты. Ул 1-нче мәктәптә укый. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров. Яңалыклар вакытта Луч Әлмәт телекомпаниясе. 1 февральда Луч телеканалында «Меняемся к лучшему» дип исемләнгән яңа проект старт алганын сезгә сөйләгән идек инде. Сезнең күз алдыгызда Луч телекомпаниясенең 7 затлы хатын-кызлары үзгәрүгә юл тоталар. Аларга сез дә кушыла аласыз. Тулырак алдагы материалда. Һәр атна сайын үзгәрешләрне күзәтү өчен катнашучылар авырлыгын һәм тәм параметрларын өлчи. Бу рационга һәм тренировкалар программасына төзәтмәләр кертү өчен алга китешне күрү өчен мөһим. Үлчәүдән соң күренгәнчә күбесенең авырлыгы кими башлады, әмма барлык катнашучыларның да мондый уңай нәтиҗәләре түгел. Сайлап алынган туклану принципларыннан чигенүләр аркасында авырлык киресенчә арткан. Чираттагы артык кисәккә тартылганда нишләргә кирәк? Ризык белән ничек итеп дөрес мөнәсәбәтләр төзергә? Аның хакында безнең проект катнашучыларына психолог Илсур Кашапов сөйләде. Ризык тормыш эшчәнлеген алып барыр өчен кирәк, тик кайвакыт ризык ул яхшы дигән шартлы элемтә барлыкка килә. Баш миендә нейронлы челтәр формалаша, тик бәхеткә аны алыштырырга була. Бу без ризыкка альтернатива табып, аны яңа нейрон челтәргә алыштыргач булачак. Моны теләсә кайсы яшьтә эшләргә була. Выяснили, что у нас мозг пластичен, есть такой нейропластичность. Галимнәр баш миебезнең сыгылмалы булуын ачыклады. Бу нейропластиклык дип атала. Барысын да үзгәртеп була. Теләсә кайсы яшьтә. Шуңа күрә теләсә кайсы халәттә кеше үзгәрергә мөмкин. Дөресрәге ул үзен үзгәртә ала. Бу вакытка әзерлеккә бәйле. Времени, от готовности, ну и так далее. Белгеч артык авырлык сәбәбен күпчелек очракта азык-төлеккә бәйлелек белән аңлата. Катнашучылар белән уздырылган тест нәтиҗәләрдә шул хакта сөйли. Ризыкның даими ләззәт чыганагына әверелүе, аралашу, кызыклы эш, яңа тәэсирләр урынына алмашка килү белән аңлатыла. Бу синдром баш мие дофамин булып чыгарганда барлыкка килә. Без җитәрлек ләззәт алмыйбыз. Бу баш миенең нейроннары дәрәҗәсендә, ягъни безнең баш мие нейроннар дип аталучы күзәнәкләрдән һәм безгә кирәкле гормоннар эшләп чыгара торган баш мие өлкәләреннән тора. Алар хис кичерешләр фонын һәм сәламәтлек торышын көйли. Это очень сложные процессы. Катнашучылар шулай ук физик күнегүләрен бию белән төрлеләндерделәр. Яраткан музыканы кабызы бию ритмына бирелделәр һәм ябыгуларын дәвам иттеләр. Проектта катнашучылар дэнс-холл, ямай урам биюен татып карадылар. Тиз музыка астына әлеге интенсив хәрәкәтләрне үтәү еш кына фитнеска карый күбрәк энергияны сарыф иттерә. Монда иң мөһиме нәкъ менә сезгә ошаган биюне табу һәм үзегездән заманча камиллекне таләп итмәү. Безнең һәр тамашачы шулай ук «Меняемся к лучшему» проектында катнаша. Сезнең бурыч бүгеннән үк мөстәкыйль рәвештә эшне башларга, көненә бер тапкыр Инстаграмда үз юлыгызны сториска куярга һәм Луч ТВны билгеләргә кирәк. Иң яхшы нәтиҗәләр белән катнашучылар Луч телекомпаниясеннән һәм безнең партнерлардан яхшы призлар алачак. Телекомпания катнашучыларның үзгәреш юлы турында тулырак дүшәмбе, чәршәмбе һәм җомга көннәрендә безнең каналда «Ваш лучший вечер» программасында һәм Инстаграм социаль челтәрендә карый аласыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.